тәһәҗҗүд намазының тәртибен өйрәтеп бирһәгез ине. Нисә рәкәгать укырга, нисек укырга һәм үзенең айрым дугаһы бармы? Беренчедән тәһәҗҗүд намазының вакыты турында. Без бында әйткәйнек, хатта һүрәт та алып киттек. Тәһәҗҗүд намазының вакыты төндең 3-нче сөлүсе. Сөлүс треть була русса. 3тән 1 өлеш сөлүс. Мана әгәр кояш байыһа, акшам намазының вакыты керә бит инде, бит. Ана шул кояш байыган сәгатьтән алып иртәнге намазның вакытына тиклем нисә сәгать бар, шуны һанап сыгарагыз да, ана шул вакытты 3 өлешкә бүләгез. Һуңгы 3нче өлеш тәһәҗҗүд намазының вакыты. Ана шул вакытта тәһәҗҗүд дигән намаз укыла. Төнгө намаз, нәфил. Нәфил ул дополнительный. Тәһәҗҗүд намазын 2 рәкәгать уку яхшы, иң яхшы. 2 рәкәгатьте үзегез беләгез бит инде, иртәнге намазды укыйгыз 2 рәкәгать итеп, икенче сорактарда. Ана шул тәһәҗҗүд укыганда кыска гына түгел, озынрак итеп укырга тырышыгыз. Кайсы бер кешеләр, мәсәлән, тәһәҗҗүдтә 6 рәкәгать укыдым дип әйтә ала бит инде бит. Ләкин тәһәҗҗүд ул шундый намаз, унда кардәшләр күп рәкәгать кенә түгел, күбрәк басып тору. Һәм ана шулай күбрәк басып торганда озын сүрәләр уку. Кыскаһы, намазның озынлыгы мөһим. Рәкәгатьләрнең һандарына гына игътибар итмәгез, намазның озынлыгына. Өченчедән, намаз озын булса ла, кардәшләр, бу бит барыбер кешенең күңеленә кайтып кала. Кеше ни тиклем бирелеп укый ана шул намазына. Бәлки кеше, мәсәлән, ярты сәгать түгел, 5 минут кына укыр тәһәҗҗүд намазын. Ләкин ана шул 5 минут эсендә ул тулыһынса Алла Тәаләгә ынтылып, бөтен дөнья уйлары менән түгел, ахират тураһында, яннат, яһәннәм тураһында уйлап бирелеп укый. Мана шул мөһим. Хушу дип атала гарәпсә. Русса смиренность була инде бит. Шуга 2 рәкәгатьтә укыһагыз да ошо тәһәҗҗүд намазында яхшы. Шулай ук, кардәшләр, намаз гына кылу түгел, дуга мөһим. Нимә ул дуга? Касан ул дуганы кеше укырга тиеш? Ана шул намазның эсендә, кардәшләр, сәҗдәләр була. Сәҗдәләр. Земной поклон русса. Һезнең маңлайыгыз ергә тейгән вакытта башыгызды ергә алганда инде бит. Мына шул сәҗдә. Ана шул сәҗдә вакытында нимә теләйһегез, шуны һорайһыгыз инде. Кеше әгәр тәһәҗҗүд кыла икән, ул барыбер Алла Тәаләнән нимәләр һорай бит инде. Я дөньяви, я ухрави. Дөнья хәйрен Алла Тәалә яннәткә керетһен, гөнаһларны гафу итһен, яһәннәмдән хаклаһын дип бит. Һез дуга кыласаксыз бит инде. Ана шул сәҗдә вакытында дуга кылырга тырышыгыз. Хатта ана шул сәҗдә вакытында һез үзегезсә, башкортса я русса нимәләр һораһагыз да, был мөмкин. Шунан намаздан сыкмас бурын, сәлам бирмәс бурын, унда ла дуга ителә бит инде бит. Без буның турында әйтеп киткәйнек, ул мин Аллаһинан кабер газабыннан һәйнам. Ошо дөнья фитнәләреннән, Мәсих Даҗҗалдың бөек фитнәһеннән дигән дуга бар ана шул вакытта, сәлам бирмәс бурын. Шулай ук әгәр намазыгызны кылып, мана 2 якка сәлам бирдегез икән, бит. Вакыт күп бит инде барыбер. Һез 3 минутка гына уянмайһыгыз. Озагырак Алла Тәаләгә ялбарып, нимәләр һорар өчен, ошо намазны кылыр өчен. Ана шулай кулыгызны күтәреп нимә теләйһегез, Алла Тәаләнән һорайһыгыз. Мана шулай кылына тәһәҗҗүд. Һәм тагы бер дә әйтәбез. Тәһәҗҗүдтә нимә мөһим? Кешенең күңеле менән бирелеп укуы. Дугала
күбрәк Алла Тәаләнән төрле изгелектәр, хәйр һорау. Шулай дуга тәртибендә, дуга әҙәбендә өйрәнеп алыгыз. Кайһы бер кешеләр еңел генә карай бит инде. Дуга кылуның нинди кыйынлыгы бар дип, дуга тураһында без айрым язмалар, мәкаләләр, китаптар әзерләнек. Шул дуга кылу тураһында да белемегезне арттырыгыз. Шундый кәңәш бирәбез. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһ.